Сәлам, күптән түгел Тосма дигән татарча подкаст чыгара башладым һәм яшь подкастер буларак минем 5 күзәтүем. Подкаст читтән гади сөйләшү булып күренсә дә, әмма аның эше шактый. Мин автор буларак бөтен процессны үзем алып барам, ләкин командамдагы бердән-бер ярдәмчемне дә әйтмичә булдыра алмыйм. Ул режиссер да, монтажер да, оператор да, Фирүзә исемле кыз. Әлеге проект тулысынча минем шәхси ресурсларыма эшләнә, шуңа күрә ул минем өчен аеруча кыйммәткә ия. Ләкин якын арада ул инде матди җимешләрдә китерә башлар дип мин бик ышанам. Бер эпизодны гына төшерү өчен дә бик күп ресурс кирәк, шуңа күрә кунакларны сайлаганда мин бик җитди булырга, җитди карарга тырышам. Тәҗрибә күрсәткәнчә, подкаст кебек интеллектуаль контентның аудиториясе зур булмый, әмма ул аудитория бик сыйфатлы һәм потенциаль реклама бирүчеләр өчен кызыклы булыр дип уйлыйм мин. Тосма миңа рухи азык та, чөнки гадәттә мин кунакларымны үзем өчен актуаль булган темаларга сөйләштерәм, ә икенчедән ул татар телемне камилләштерү өчен файдалы инструмент. Подкастның чыгарылышлары профильдә.